Татар агрохимия хезмәте үзәгендә зур тантана. Шушы көннәрдә биредә микробиологик тикшерүләр лабораториясы ачылды. Әлеге лаборатория авыл хуҗалыгы тармагын үстерүгә нинди мөмкинлекләр биргәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Ашлаган җир генә аш бирә дигән илгәрләребез. Бу җәһәттән татар агрохимия хезмәте үзәге җирне ашлау рәтен бик яхшы белә дисәк, һич тә ялгышмабыз. Тулысынча үзләре эшләп тапкан акчага микробиологик үзәк ясалган һәм җиһазландырылган. Ачу тантанасында катнашкан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җапаров үзәк хезмәткәрләрен котлап рәхмәт хатлары тапшырды. Татар агрохимия хезмәте үзәге лабораториясе туфракка, суга, агрохимикатларга, ашлыкка һәм башка үсемлекләргә анализлар ясый. Марат Җапаров билгеләп үткәнчә, яңа микробиологик лаборатория шартларында анализлар алу авыл хуҗалыгы тармагы өчен аеруча әһәмиятле. Бу үзәкне бөтен кеше белә, Татарстанда гына түгел, алар бүген Россиянең күп районнарында эшләр. Чынлап та бу җирнең анализын бүген дөрестә белмичә, күп удобрениенда кертергә белмичә, бүген алай эшләү бүген кенә дөрес түгел. Һәр җирнең, һәр хуҗалыкның үзенең документы булырга тиеш, кайда күп удобрение, нинди җиргә кирәк. Күп манда безнең җирдә, җир астында җирдә яшәүнең теге хәлен дөньясын белмичә бүген эшләргә ярамый дип әйтәсе килә. Микробиологик лаборатория төзү, аны җиһазландыруның үз тәртибе бар. Ул техник яктан да, сәламәтлеккә зыян китерә торган шартларда ясалмауы да тиешле оешмалар тарафыннан контрольдә тотыла. Алар рөхсәте белән генә эшләнә дип сөйләде кунакларны яңа лаборатория белән таныштырып йөргән агрохимия хезмәте үзәге җитәкчесе Әнәс Лукманов. Чыннан да бу безнең эшебезгә тәргеш бирер дип уйлыйм. Яңа клиентлар башка лабораторияга бармыйча, бездә химик үзенчәлекләрендә һәм биологик үзенчәлекләрендә туфракларның, ашламаларның, суларның, һаваның шушы үзенчәлекләрен, свойстволарын тикшереп алырга мөмкиннәр. Бирегә куелган һәр тикшерү җиһазы үзенчәлекле. Анда үлчәүдә тикшерү өчен алынган мәддәнең зарарлыгын ачыклау җайланмасы да, әнә шушындый су ванналарда температураны 1 дәрәҗәдә тотучы термостатлар да бар. Иң төп җиһаз автоклавная, ягъни зарарсызландыру машинасы дип аңлатты лаборатория җитәкчесе Татьяна Микуленкова. Пыяла табакларга салынган мәддәләр барабан сыман тимер савыт эченә тезеп каплана. Аннары 180 дәрәҗәдә эшкәртелә. Шул рәвешчә зарарлы микроорганизмнар юк ителә. Микробиологик тикшерүләр лабораториясенең бу иң мөһим бүлмәсе. Монда 2 төрле зона бар, чиста һәм пычрак зона. Менә бу аппарат иң беренче тикшерүләрне үткәрү өчен җайланма буларак куелган. Шунысын да искәртеп үтик. Быел Россиядә авыл хуҗалыгы микробиологиясен үстерүгә 130 ел тулды. Димәк, аның киләчәк тарихын язуга Татар агрохимия хезмәте үзәгендә ачылган микробиологик тикшерү лабораториясе дә үз өлешен кертер. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.